Мизгел ету менән авыл биләмәләрендә янгын хәвефсезлегенә зур игътибар бүленә. Янгынды һүндерүгә караганда искәртү җиңелрәк дип белгестәр. Шулай ук ут сыга калһа, уны һүндерү өчен тиешле техниканың булуы мөһим. Был яһәттән авыл биләмәләрендә анык саралар күренә. Янгын һүндерү техникаһы, инвентардар, мотопомпалар, һава алу өчен мискәләр алына. Авыл биләмәләре башлыктары янгын хәвефсезлеге өчен яуаплы хезмәткәрләр һәм авылдарның ирекле янгын һагы агзалары менән үткәрелгән методик укуларда катнашучылар Баймактың Үҙәк мәйданына тезеп куелган нәкъ шундай техникаларны караудан башланды. Сегодня у нас состоится заседание районного совета депутатов рассмотрением вопросов состояния пожарной безопасности, средств противопожарных сил и средств сельских поселений района, также добровольных пожарных команд. И вот перед началом сессии у нас состоится смотр сил и средств. Исходя из этого и исходя из рассмотрения вопросов состояния, будет приниматься решение, соответственно, в зависимости от состояния пожарной безопасности, средств пожаротушения на территории сельских поселений, какие проблемы у нас выявлены и какие вопросы нерешенные есть, и план работы по улучшению именно первичных средств пожаротушения на территории сельских населенных пунктов в районе. Бүгінгі методик укулардың мақсаты янгын техниканың торышын яхшырту, ирекле янгын һүндерү дружиналарын күбәйтү, уларда техника менән тәэмин итү. Бүгінгі көндә Ярат авыл биләмәһеннән ошо алдагы була торган ултырышка үзебезнең янгын һүндерү йомкасын алып келдек. Янгын һүндерү йомкасы мотопомпа менән кулайлаштырылган. Безнең ранистарыбыз бар. Янгын һүндерүгә әле 7 добровольный пожарный дружина агзасы бар. Бер авылда, Ярат авылында, Гомер авылында бар, һәм шул составта Ярмөхәмәт авылында бар. Ошондай һүндерүдә халык менә ошондай әүдем катнаша янгын һүндерүләргә. Аллага шөкер, быелгы елда әле янгын һүндерү юк. Былтыргы елда без ошондай 3 янгын һүндерүендә катнаштык. Янгынды искәртү буенча, өй буенча без йөреп саттык, һәр береннән култамгалар алдык. Ниндәй yetiştirlikler бар, булларды yetiştirlikleri бетерәбез. Шулай ук 105 өс авылга не куелды? Пожар извещательләре, янгын һүндерү извещательләре. Бездә Дубинда янгын һүндерү посты бар, отдельный пост противопожарная служба Челетубинская. Онда 15 кеше, 4 караул. Первый помощка бесағабытын. Методик укуларга йыйылган авыл биләмәләре башлыктары янгын хәвефсезлеге өчен яуаплы кешеләр ошо сарала катнашып, үзләренә фәһем алып, күңелһез осрактарда әзер булуларын исбатланылар.